Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. 30 август республикабыз көнендә Казаныбыз үзәге шаулап гөрләп тора. Шәһәребезнең төрле мәйданчыкларында күңелле, кызыклы бәйрәм чаралары оештырылган. Ә без исә Кабан күле яр буендагы милли кием фестивалендә кунак булырга булдык. Шәһәребез кунаклары һәм казанлылар белән сөйләшеп, аларның фикер-кәефләрен белешеп, бәйрәм мөхитен хәзер сезгә дә җиткерербез. Ах, сез шул хәтлек матур итеп милли киемнәрдән киенеп бәйрәмгә чыккансыз. Аллага шөкер, шулай тырышабыз. Шундый матур көн, шундый матур кешеләр, яр буе тулы. Без шатланабыз кешенең күплегенә. Ә сез махсус шушы бәйрәмгә дип шулай матур итеп киендегезме? Конечно. Бүген бик зур бәйрәм бит. Ничек соң сезгә бәйрәмнең оештырылышы? Бик әйбәт, рәхмәт, бик матур, бик күңелле. Караган һәрбер җире ошый. Миңа бүләк тә бирделәр әле менә мондый. Ай, бигрәк матур икән. Алла, булары чулпымы? Кызым аны алды, миңа мондайны бирделәр. Кайда эләшәләр соң мондый яхшы бүләкләрне? Инде матур кешеләргә бирәләр ди. Нәрсә соң сезнең өчен 30 август? Әйтегез әле. Бик зур байрам. Шәһәребезнең, Казаныбызның байрамы. Казаныбыз дәртле Казан, изге Казан. Елда чыгасызмы бу бәйрәмгә? Юк, елда түгел, мен Ташкенттан. Сез Ташкенттан килгән безнең кунагыбызмы ни әле? Ничек соң сезгә безнең Казан, әйтегез әле? Казан матур. Жан тартмаса кан тарта. Бик кайтасым килә Казанга. Яратам Казанны. Сез шулай 30 августта гына шулай киенеп йөрисезме, әллә гелме? Гел түгел, ләкин гадәттә шулай йөрергә тырышабыз. Милли ниндидер элемент белән. Сез үзегез казанлылармы, әллә чит шәһәрдән килгән кунаклармы? Без казанлылар. Казан. Ничек соң сезгә быелгы бәйрәм? Ошый, без әле хәзер генә килдек. Карарбыз. Һава торышы бик кояшлы түгел инде, ләкин барыбер бәйрәм хисе кешеләрдә булса, бәйрәм була. Кызлар, сәлам, сез кайлардан килдегез? Сәлам, Мәскәүдән килдем. Сез Мәскәүдәнме? Ие, Махсус шушы бәйрәмгә дип килдегезме? ие. Мин Питердан. Сез Мәскәүдә дә шулай йөрисезме, әйтегез әле? Ие, вакыт йөрим, ие. Чынлапмы? Чынлап, без тюбетейка, конечно, но чулпы ношу, украшения ношу, ие. Ә ничек мәскәүлеләр, ничек карыйлар сезгә менә шундый матур кыяфәтегезне күргәч? Нәрсә дип әйтәләр? Только хорошие, добрые, говорят, матурказы. Даже если по-татарски не знают, что это татарская национальная одежда, говорят, девушка очень красива, что это, откуда это, интересуется. Ничек соң сезгә бүгенге бәйрәм? Әле бөтен җирне карап чыктыгызмы? Биг шеп, матур, мили, вот все хорошо. Скажите, пожалуйста, а что у вас, какой на вас костюм? Что это за костюм? Это костюм, чувашский национальный костюм. Это головной убор девичий, называется тухья. Но самое интересное, я хочу рассказать про платье. Так. Потом уже, когда я решила, что я хочу купить себе тухью, я узнала, что у меня есть платье из полностью домотканного материала. То, что это платье сделали мои бабушки и прабабушки из растения. Ну, как бы это было растение. То есть платье уже такое, с историей. А ему более 80 лет. Этому платью? Да. А совершенно не выглядит, как 80-летнее платье. Скажите по секрету, многие уже к вам подошли, расспрашивали? Ой, на самом деле мы как будто суперзвезды какие-то сегодня. Это такое интересное чувство, когда ты идешь и как минимум все обращают внимание. Нинди соң бүгін күн абый? Бүгін самый яхшы көн бүгін. Біздің бригадик күні бүгін. Туган көне. Бик матур бәйрәм. Елда чыгасызмы шулай? Біз жылда. Еш вакыттан бирле жылда чыгабыз. Быел ничек соң сезгә бәйрәм? Быелгысы? Быелгы искиткеч башка жылга караганда бик бай. Ул выступлениялары бөтен районнардан Күні нинди матур болды бит. Бик күні матур болды, бик даже. бик матур, бик шады. Башка Рахмет жалсын. жаңғыр буладыр, жил буладыр, быел бигрәк матур Күні инде. дә матур аның. Сез махсус бүген шушындай бәйрәмгә дип былай матур итеп киенеп килдегезме? Махсус килдек, һеч шиксез. Әллә елда киләсез инде? Елда киләбез. Әле нәрсәсе белән җәлеп итә соң сезне бу бәйрәм? Беренчедән мөселман булганыбызга, икенчедән татар милләте булганыбызга, һәм дә өченчедән шушы башкала булганыбызга. Скажите, пожалуйста, какой на вас костюм? Это марийский национальный костюм, это бабушкино платье, самотканное. Она сама соткала, сшила и, соответственно,
Вот. Простите, пожалуйста, сколько лет этому платью? Где-то 50-70 лет этому платью. Оно замечательно сохранилось, да? Как же здорово, да, что такой праздник объединяет представителей разных народов. Да, действительно, Казань многонациональная. Здесь много народов проживает, и они проживают в дружбе и согласии. Спасибо большое.